Узган шимбәдә Татарстанда гына түгел, Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез татарча диктант акциясында катнашты. Татар телендә хатасыз язарга өйрәтү, әдәби татар телен кулланучыларны арттыру, орфографик һәм грамматик хаталарны тикшерү максатын күздә тоткан чара быел 4нче тапкыр үткәрелде. Татарча диктант акциясына җир шарының 11 иле, Россиянең 40тан артык төбәге, республиканың барлык район һәм шәһәрләрендә актив кушылдылар. Мөслимдә ул көнне диктант язучылар өчен 20дән артык мәйданчык эшләде. 1000дән артык райондашыбыз үзенең грамоталылыгын тикшерү өчен парта артына утырды. Татарча диктант акциясына оештыру буенча без инде эшне бик күптән башладык инде. Без инде моны сентябрь, октябрь башларында эшли башладык. Беренчедән инде без шушы диктантны уздыру буенча мәйданчыклар билгеләдек. Һәм шушы мәйданчыкларда инде катнашучыларны алдан ук инде чакырып, билгеләп, шулай итеп эшне алып бардык. Бүген менә безнең үзәк китапханәдә шундый мәйданчык, монда инде безнең өлкән яшьтәге кешеләребез дә бар, яшьрәкләребез дә бар. Авылларда да шушы эш бара. Бүген безнең район үзәгендә безнең 4 мәйданчык, инде авылларда һәрбер авылда шушы бер мәйданчык безнең бар. Катнашучыларның яше төрле булуын да әйтергә кирәк. Ул көнне мәктәп укучыларыннан алып, шактый өлкән яшьтәгеләр дә кулына каләм алды. Араларында мәктәпне моннан 50 ел элек тәмамлаучылар да бар иде. Шушындагы яшьләр арасында иң олысы мин барбер тикшереп карыйсы килде безне укыткан укытучыларның ни дәрәҗәдә безгә белем биргәнен һәм шушы татар теле белән дөрес сөйләшәмме, дөрес язаммы, шуны да беләсем килде. Район үзәк китапханәсендә узган татарча диктант акциясында 23 кеше катнашты. Анда төрле һөнәр ияләре бар иде. Беренче тапкыр диктант язарга килдем, үземне сынап карыйсым килде. Бүген без Фәүзия Бәйрәмованың "Болын" дигән хикәясен яздык. Җиңел булды. Хәзер нәтиҗәләрне көтәс калды. Диктант нәтиҗәләре акция узганнан соң 30 көн үткәч сайтта урнаштырылачак. Әлфин Нурманова, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе.